Так. Хайырлы иртә. Менә мин сатучылар янына чыктым да, кыяр алырга. Шун белән сөйләшеп торам. Әле башта зарланган идем. Бу кириш сүзе булыр инде берничә минут. Шунасын төп теманы ачырбыз. Шуны зарланган идем. Менә мен әйтәм, мин ичмасам чыгам да ушулай апалар, әбиләр, шулар белән сөйләшеп, үз телебездә бераз шул билимне ныгытам имеш, шулай дип әйткән идем хатта. Чөнки мен әйтәм, Оренбург өлкәсенә килдем, монда үз телендә сөйләшәм дип. Әмма минем апамның малайы урысча сөйләшә. Шунасын инде тагы ярдәмче минем компьютерда китаплар чыгара торган без итәдрик, китаплар чыгарадырик. Берничә шул да урысча сөйләшә. Башкортча беләм ди, әмма сөйләшми, башкортча да уяладыр. Урысча сөйләшә. Инде тагы Казакстаннан килгән бер таныш, ул ата-анасы саф татар телендә сөйләшә, а бу урысча сөйләшә. Үзе йөзе, менә минем йөзем, мине урыс дип карыйлар да, урыс дип хатта уйлыйлар. А мин ишемнән теге тышымнан урыска шасам да, ишемнән татарлык. Инде урысча менә сөйләсәм, мин бик оста сүз әйтерим, анда выпирает дип әйтәләр. Тагы нәрсә күп анда сүзләр бар. Татарлык чыгып тора инде. Әйе. Алар ул мәсәлән үзе йөзе кара, әмма татар телендә белми. Әле мин редакциядә эшләгән чакта бездә Кавказдан килгән, Ростов ягыннан килгән нәрсә дип атыйдыр ул хатта, Майкоп диме? Майкоп. Шунда атасы черкес, анасы марҗа. Бу нигәдер анасына шамаган, атасына шаган кара чәчле шундай ни егет. Без бергә теге фирка партия бүлеге да эшлидер редакциядә. Безгә килә КамАЗданмы бер кеше мәсәлән, кайдандыр килә, бер мәсьәлә белән, сорау белән килә, керә, исәнләшә. Бу анарга кара чәчле, бераз кара йөзе, карарак йөзе, ул анарга урысча өндәшә, исәнләшә. Мин татарча, мин бит күреп торам татар икән теге кешене сөйләү буенча. Ул ана карамастан миңа урысча өндәшә, сөйләшә башлый, тегенәргә татарча сөйләшә. Менә шунысы кызык. Кеше иң беренче әле әйтәләр бит. Урыста не верь глазам своим ди. Шун кебек bunlarga ышанмаска кирәк, а ул шул карый да ышана. А инде төп шул темага күчик. Менә мин шул күрсәттем башта теге әле иртә белән чыккан идем урамга бер эш буенча. Анда карасам, хатта берсе килеп сатып тора, икәү, өчәү кыяр, дүртәү, бишәү утыралар. Инде мин мазаклап инде аларны әйтәм, кайдан сезгә шул хәтле сатып алучыларын табабыз инде. Сез сәүдәгәрләр күп монда дип, шунасын мазаклап, кемегез директор монда, кем мөдир бүлеге дип. Мин әле вакытында газетта сәүдәне алып барган чакта барсам, яшелчә кибетләрдә, менә булар бит яшелчә саталар. Керәдер инде, мазаклап әйтәдер, алар мине белгәч, көлешкән булалар инде. Кызыкмы, юкмы, ни көләләр. Мен әйтәм, менә мин сезне керүгә погоннарыгыз булмаса да аңлыйм мин, кем менә бу гади кибетче, менә бу мәсәлән бүлек мөдире, бу директор урынбасары, монсы директор кибетнең. Нигә дим? Мен әйтәм, кибетче мәсәлән күп булса бер алтын теш авызында, бүлек мөдирендә 2-3 теш мәсәлән. Шунасын тегеләрдә күбрәк инде, бигрәк тә тагы нәрсә. Алар бит ул вакытта мәсәлән яшелчә кибетендә башларыннан бүрек салмыйлар. Шуңа карыйм да мен әйтәм, менә бу мәсәлән Норка ул директор күренеп тора икән. Анда тора мәсәлән, я зав. Отделым, я нәрсә дип шул. Менә бу гади генә бүрек кигән инде кибетче дип шулай. Алар көләләр. Шуны
Бу юлы мин аларга әйтәм, сездә бар микән директор, мен әйтәм, ничә кибетче бар, ничек сез монда эшлисез дип, шул сөйләп киттем анарга, бу апага. Мен әйтәм, менә безнең авылда хәзер бер хуҗалык килде, оешты, анда безнең мәсәлән элек эшләде нидән, кайсы яктан әле? Саратов ягыннан, бәлки Саратов ягына килгәннәр алар. Шул нәрсәдер давалый торганда, шундый давалый торган үләннәр нигә хатта даруханаларга тапшыра торган шундый үләннәр үстерделәр, төрле расторопша, төрле шулар ие. Шуннан соң инде алар эшләре бармагач, үләннәре складларда, сарайларда чиреп беткәч, алар китеп калдылар. Инде былтыр кайтсам авылыма, анда инде Свердловск ягыннан, Екатеринбург ягыннан Свердловск өлкәсеннән килгәннәр ниләр инде. Шундый эшчеләр, җитәкчеләр инде килеп, шушында алганнар шушы җирне арендагамы. Шунда хатта үстереп яталар будай. Шунда да мен кызыксынып караган. Мен менә җитәкче белән сөйләшкән, бер бухгалтерны күрмәдем, бер тагы бүтән нәрсә инде, һөнәрче специалистларны күрмәдем. Шунага күрә мин уйланып куйдым да, мен әйтәм, менә зур 2 этажлы контор, 2 катлы мәсәлән авылда, совхозның. Ул вакытта мондай күләм булмагандыр инде, күбрәк булгандыр эшләре. Әмма шунда да менә чагыштырсаң, минемчә ул вакытта бер кат җитеп торыр, хатта бер кат. Юк, анда мәсәлән кирсәм бухгалтерия, хатта 300 эшче булды совхозда, 300 эшче. Шунда шул эшенә кирип тордымы, юкмы, белмим. Эшче, бәлки айрым торгандыр. Эшче мин бер вакытта ишеткән, 300 кеше дип шунда. Ни барысы 1600 кеше эшләдеме, турды авылда 300 кеше эшче булды. Анда тракторист, мәсәлән, чабаннар, төрле эшләрдә йөргән кешеләр, ашханада эшләгән, тагы нәрсә шундый төрле эшчеләр мәсәлән алсак, менә шунда контор 2 катлы, бик күп халык эшләде. Бухгалтерия кирсәм, башы бухгалтер айрым утыра. Бер зур бүлмә, анда әллә 10 утырды ул бухгалтерлар, әллә 12, белмим ничә кеше утырадыр. Шулар. Һәм бүлмә сайын утыралар. Мен әле бу урамдагы шул апага әйткәнем, главный зоотехник, главный агроном, главный экономист, главный бухгалтер әйттем инде, главный инженер. Вот, тагы главный бигрәк күбалар. Шуннан соң инде ветеринарный врач әйттеме, главный, әйтмәгәндер бәлки. Бик күп шулар алар. Алар ул главный дип атала. Бездә 2 бүлек отделение ягъни. Анда да мәсәлән бар главный бухгалтер, главный зоотехник, главный агроном, шул бүлектен отделение. Аныкы да бар, хатта менә санап карагыз, күпме кеше утырды конторларда. Шул мин аптырыдым, әйтәм. Ничек була? Әләр урыс халкына әйтәләр, 1 с сошкой, 7 с ложкой ди. Шун кебек, минемчә алар хөкүмәтнеке булды. Бу колхозныкы булмады. Колхозларда бәлки алай булмагандыр. Анда шутлап аларның акчасы булды бу. Булды. Бер уйласаң, колхоз үзенеке шунда эшләгән кешенең акчасы дип шутланып тордылар алар. Менә без совхоз, бу хөкүмәт хуҗалыгы. Хөкүмәт хуҗалыгында ул син 2 кешене шундый эшкә урнаштырмы, 2 ставка ясамы, 10 ставкамы, бу совхоздан ничектер сизелми, нәрсә инде тормышына сизелми. Аның теге акчасы электә хәерче булса, хәзер дә хәерче. Шуңа күрә инде минемчә шул сәбәпле ул анда төрле
һөнәрчеләрне, специалистларны, баш специалистлар әллә нинди шул урыннар аларга ачып, ставкалар ачып, минемчә шул сәбәпле халык бик күп булды эшләгән кеше. Эшләдеме, юкмы, аны кызганычка каршы әйтә алмыйм, чөнки ул вакытта мин бала чакта далада тордык без җәй көнне, булырга тиеш, мәсәлән, ветврач, зоотехник. Алар, мәсәлән, бездә 35 мең кәҗә булды, мамыклы кәҗәләр. Алар шул ярдәм итәргә тиеш, ширләгән кәҗәләрне даваларга тиеш. Мин ничә ел, ничә җәй дәверендә шунда далада тордым. Кәҗәләр ширләсә, без үзебез аларны давалыйдырык. Теге борчылып йөрсә, кәҗә сизелеп тора. Ул вакытында теге я сугыша, я теге штакетникка колагында алкасы бар, шуны ләктереп йырта, кан, шунасын кортлар кортлый да, шуна утырып, шу кортлап китә. Кортлар дим, шибен бар, кортлы шибен. Шул әти мархум бук шибене дип әйтәдер. Тишә хәзер ди. Ул кортлар, шунда кортлар чыга башлый икән, шул теге ничектер шибен, корт, мин аны аңламыйм иде. Кайсы яктан бу килеп чыга инде? Әллә үзеннән үзе кортламыйдыр инде ул. Корт бит үзеннән кая килеп чыга? Бәлки шул шибеннәндер, шул буладыр. Алар колаклары кортлап китә, мөгезен сындырса сугышып, я кышанып үзе кашып торса нин стакетникка, шунда я мөгезен сындыра, сугышканда да алар шунда кортлап китә ул. Тагы нәрсә, без шуны теге илә вакытны килеп иссе чакта аларны җәймиләр, шунда коршаган җиргә шунда китереп камап куялар. Шунда без аны энем белән бергә чыгып эзлидерик. Ул менә үзен ничектер тыныч кына тотмый ул кәҗә, башын селти, барып ышкылана, нитә, күреп тора. Нервысы уйнаянын. Шуңа күрә шулар тотадырык та, табадырык кай җирдә кортлаган. Шул корты әгәр дә үзен күрсәтмәсә, анда тирән кайсы вакытта хатта жараланган җире. Шуңа күрә без анда бераз керосин сибәдерик, ул исертәдер аларны. Алар казакча кымылдый ди, татарча яктырылды, хәрәкәтләнә башлый бераз. Шунда инде пинцет белән алып ташлыйдырык, җиркәнмидерик хатта. Шулай бер чүпрәк аларга тизле чүпрәк урап куядырык. Икенче көнне, өченче көнне, дүртенче көнне шуларны карап торадырык, күзәтеп, бу яңадан кортламаганмы дип, әгәр дә кортласа, тагы шулай давалыйбыз. Менә шулай эшлидерик. Бер дә күрмидерик, я зоотехник, я ветврач килгәнне. Анда тик алар кыш көнне бәлки шул бераз ярдәме булгандыр, тик җәй көнне тик бер мизгеле буладыр. Креалинда аларны кыендыралар. Без менә шул теге жараланган җирне давалагач, кортын алгач, шуны хатта шул креалинны көчле бер раствор, шуны сибәдерик. Ул аны ните яндырып аладыр. Мәсәлән, җәйнең уртасындамы, кайчанмы бөтен кәҗәләрне авылга алып кайтып, авыл читендә бездә шунда бер бассейн дип, инде бер нәрсә дип атарга, бер траншея кебек, шуны бетонир иткәннәр дә, шунда креалин салып, су белән шуны аларны йөзертәләр. Бер ягыннан төшереп җибәрәләр, икенче ягыннан чыгып китә ул анда инде. Гел шулай әзрәк өстенә сеңсен дип, тиресенә сеңсенме креалин дип, шулай кортламасыннар дип кәҗәне итәләр. Алар инде корчаңгылар кәҗәләр, сугышалар, итәләр. Алар инде кыланмаганнар юк инде ул. Нәрсә генә, ничек кенә кыланмыйлар инде алар. Менә шул инде, шунда без бала чакта башка килми, аникалар менә бар бит хатта. Инде эре мал булса, алар инде булды. Алар кыш көннеме, кайчанмы, мәсәлән, канны алалар тикшерергә, шунасын хатта укол ясыйлар. Әти мәрхүм әйтәдер, әни мәрхүмгә, менә фәлән сыерыбыз авыруга чыкты, әле аның сөтен, әле укол салдылар анарга ди, менә ди сөтен кайнатып эчәргә кирәк, кайнатып эчәргә. Шулай битте. Шул сыерларны парадырык, кыш көнне суыкта, анда элек базар майданы булган, майданчыгымы, майданымы, зур-зур авыл. Бер ягыннан әйттем инде, урыс телендә хатта урыс ягы, татар ягы уртасында шул ни элекке сәүдәгәрләрнең
йортлар, кибетләре торган, шуларның чокыр калган шунда. Шунда барып, нигә агач түгел инде. Бер бүрәнәме, нәрсә мин шул теге җиргә кадап куйган, утыртып куйган. Шунда бәйләп, сыерга укол салалар. Шунда гына күренәләр аларның эшләре. Башка ул бездә күренмиләр, алар тик но шуна карамастан алар менә минем бер апамның ике туган апам ул район үзәгендә, бу малайы калган ик бездә баш ветврач булып эшләдеме бер мизгел. Шунда ул мине теге СССРда депутатлыкка чыгам, инде СССР бетеп барадыр, шунда депутатлыкка чыгам дип, анарга инде агитация кирәк. Мин журналист, ул мине үтенеп сорап алды, чакырып алды да, шунда өенә чакырды. Мин барсам, верандадан кирип килсәм, шул кыш көнне булдымы, верандада бер зур савытта бер кәҗә ята. Инде, тунаган, бөтен иштәге бавыр, әллә нәрсәне ишәк карыннарын алып ташлаганнар. Шул минемчә аңладым, монага чабаннар бирәләр, чабаннарга. Менә ул бәлки чабаннар белән бергәләп бәлки шуны ниткәннәрдер. Мәсәлән, ул нинди аңламадым. Мәсәлән, чабан анарга бирсә, үзенә нинди файдасы була? Әллә ул списывать итеп теге ярдәм итәме? Бер шунда алардан да, ветврачтан да чабанга бәлки булгандыр инде файдасы. Шуны уйлап торам. Хәзер инде аңламыйм инде, ул вакытта сорашсам белер идем. Энем дә мәсәлән булган иде. Ул вакытта икенче бүлек булды, бер мизгел өченче бүлек, ягъни отделение. Шунда зоотехник булып эшләгән иде ул. Аның ите бетмидер хатта, кәҗә ите. Шул кәҗә ите, ул сарык ите тәмнерәк диләр, әмма бездә кәҗә үстерделәр, мамык. Оренбургга җибәрергә мамыкны фабрикага. Мамык фабрикасына җибәрергә. Шунда без кәҗә тарап кыш көнне эшлидерик. Мин ул вакытта мәктәпне хатта чыгаралар, хатта мәктәптәге кешеләрне дә, әле теге Үзбекстанда булган хәл, мәсәлән, пахта җыярга 7 ноябрь бәйрәменә кадәр яшьләр теге мәктәптәге һәм кибетчеләр һәммәсе чыгадыр. Аны мен сөйлидер, мин балачактан да ярты җәй тордым инде кишлакта. Менә монда шул күрмәдем. Шул теге безнең зоотехниклар, врачлармы, ветврач, әллә кемләр кыш көнне шул кәҗә тараганнарны. Алар бәлки югары тотып үзен дәрәҗәсен төшерәсе килмичә, шуңа күрә андый гади эшкә чыкмагандыр бәлки. Анда без шундый авылдагы гади эштә тракторчылар, алар мәсәлән эшләр булмыйдыр. Шуңа күрә кемләр шул без мәктәптән чыккан кешеләр, төрле кешеләр эшлидер, хатта тракторчыларның эшләр булмыйдыр, мастерскойда йөреп, алар теге ремонтта юнләп аларга түләмиләр. Шуңа күрә алар хатта тырышалар. Кыш көнне күрше авылда элек район үзәге булган, шунда шифаханәгә барып ятырга кыш көнне тырышалар иде. Аны әти мәрхүм аңлап, хатта миңа сөйлидер, безгә сөйлидер, балаларына воспаление, мәсәлән, легких белән фәлән яткан дисәләр, ул өйдә шуны ишеткәч әйтәдер. Юк, ул ди воспаление хитрости ди. Чөнки ди кыш көнне эш юк ди. Тракторчыларга ди, алар акча керми. Акча кермәгәч инде нәрсә инде. Шуңа күрә төрле андый-мондый имеш үзеннән чир табып, барып зарланып, докторга зарланып, тегеләр дә инде кеше зарлангач чир табалар инде. Шунда барып шифаханәгә барып яталар инде бер 3 атна, 4 атна. Ул вакытта җәмәгать хөкүмәтнең акчасы күп булды. Әле мин мәсәлән бирделәр шифаханәнең киемен, анда ризык бирәләр 3 тапкыр. Бәрбер инде яшәргә буладыр. Шуңа күрә кайсылары шул шифаханәгә барып ятадыр кыш көнне, шунда төрле сәбәп табып. Менә шулай алар. Безнең шул вакытта шул тормыш шулай булды. Хәзер икенче инде. Хәзер менә шул авылыбызда анда шул мин күзгә ташланды. Менә җитәкчесе бар. Күп булса, аның ярдәмчесе бар инде, урынбасары. Бардыр инде бухгалтер, хатта мин аны күрмәдем. Минемчә булырга тиеш. Башка аларның шул теге ИТР дигән инженерно-технический работник дип урысча инде. Ансы юк берәүдә. Һәммәсе эшли.
физик эш белән шөгыльләнә. Ә менә СССР чорында ул минемчә шул ничә сәбәп аркасында, шул бәлки шул да бер сәбәп булгандыр. Ул хәерчегә әйләнгән безнең илебез, чөнки алар әйткәннәр ул вакытта шундый лозунг булды: кто не работает, тот не ест. Менә сезгә сорау бирәсем килә, эшләделәрме алар, юкмы икән? Алар шул бер көтү булган, хатта мин уйлап торам, шул мин хәзер дә әле миңа сәер ул вакыттагы замандагы күренешләр минемчә эшләгәндер. Тик урыс әйтә бит, спустя рукава, чөнки аларның эшләре дә күп булмагандыр. Ә ник аларны совхозда бик күп ставкада тоттылар аларны? Мин аны аңлый алмыйм. Шул бәлки хөкүмәтнең акчасы булгач. Ә менә хәзер алар һәркайсы һәр сумны элек копейка дип әйтәләр, тиенне шутлап торгач, шуңа күрә алар инде җитәкчеләр, инде шул бухгалтерлар, ниләр саннары күп түгел хәзер. Менә шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бераз дулкынланып сөйләгәнем, чөнки ашыгыч рәвештә сөйләсәм онытылмый фикерем. Ә кайсы вакытта ашыкмыйча сөйләсәң, фикер югала да, уйлап торасың соңдан, нәрсә турында сөйләдем әле дип. Рәхмәт сезгә, исән-сау торыгыз.